сөйләргә кирәк. Татар балалары өчен нинди кирәк мөмкинлекләр бар микән милли тормышка кереп китәргә? Бу мама диде, мин әйтәм, инде мама мисига мин татар әнисе. Минем Сарукай мине башта мама дип әйтә торган иде. Мин үземне убырлы карчык атыйм. Татарча сөйләшегез, татарча сөйләшегез. Үзәктә кирәк бер көчле мәктәп. Хәзер бит бездәге мәктәп Мәскәүдәге ябылырга тора. Сез күрдегезме статистика буенча татар балалары ничәнче сонда? Беренче сонда татар баласы түгел. Шулардан күп бала курка. Ого. Куркалар. Җылап җибәрәләр дәрес вакытында. Мин аңа бер кайчан да суанасын һәм шүрәлене юклар алдыннан укыйм. Агили ула сырый үзе. Эгер бүген нәрсә укыйбыз? Әни тагын шүрәлене укый. Балалар уен формасында телне җиңелрәк өйрәнә. Айрылсам. Ялгыз. Балага мотивация кирәк. Бер кайчандан теге ашланырга, син килеп чыкмый, алай эшләми. Меня не были эти өйрәтте, ишанадан мин татарча яхшы сөйлим. Шәшең синең шундый озын, аякка кадәр әйме? Бөтен кеше матур дип әйтәдер инде, әйме? Әйтергә бераз уят булса да, әйтим, чөнки бу проблема белән бик күп әтиәниләр каршылашкан. Ничә миллионлаган татар булган Мәскәүгә без былтыр 25 бала чыгарды. Логопед кемдер әйткән, балагызның менә дөрестән бутамагыз, бер генә телдә ачылсын теле дип. Курыкмагыз, телне бутый дигәннәргә ышанмагыз. Ике телдә дә телне кабул итә ала бала. Бу проблема түгел. Татар телен өйрәнүдә нинди чаралар аеруча эффектив? Милли җанны уятыр өчен мин салава җырларын куярга бик яратам. Алтынкаем, матуркаем, чибәркәем әйткәч, ул шундый йомшара. Милли үзаңы булган кешеләргә нәрсә кымача үтә телне дә өйрәнергә дип. Якылык. Ялкаулык. Аның татарлыгыннан исеме генә кала һәм шул эш пешмәк пешерә белү генә кала. Балаларның иң яраткан менә сезнең очракта татар языклары. 5 минут эчендә юк итәләр шуны. Кыймаклар пешерү ул бит инде балда. Милләтеңә карата мәхәббәт уята. Кайткач инде о без дугалар өйрәнәйек. Әби бер җөмләне каватлый, мин аны каватлыйм. Үзебезне үзгәртергә, аннары балалар карап, күреп, алар да үзгәрәләр яхшы юлга. Мәскәүчә. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар дип гадәттәгечә әндәшәм әйтченең язылучыларына. Сәламлим, мин сезне Мәскәүчә дип аталган милли ток-шоудан башта темага кирип киткәнче мактанып алыйм әле дуслар. Менә студия кунакларына да кемдер бәлки күргәндер, кемдер күрмәгәндер. Безнең Әйтче проекты хәбәр 3-нче бөтен Россия татар журналистлары форумында иң яхшы интернет ресурс номинациясында җиңү яулады. Бу дипломны һәм акчалата бүләкне Милли шура рәисе, Татарстан премьер-министры урынбасары Васил Шәйхәзиев тапшырды. Шулай итеп, бу безнең уртак җиңү дуслар. Әйдәгез алкышлыйк әле. Сезгә дә, безгә дә акчалата әйе, бу җиңүчегә, ягъни безгә 50 мең сум тапшырдылар. Ләкин җәмәгать, аның әлбәттә салым дигән нәрсәсе дә бар. Аны алганнан соң 40 ничәдер сум калды. Ләкин безнең әле тагын бер җиңү бар, ул да булса интернетта туган телләрне үстерү темасын яктыртучы медиа проектлар арасында үткәрелгән конкурста Әйтче беренче урынны алып 70 меңлек грантка ия булды. Шулай әйдәгез алкышлыйк. Әлбәттә, аның бөтен 70 меңе килеп җитмәде, 60 мең 900 сум. Ләкин бернигә булмауга карауга, әлбәттә, шушы акчаның булуы әйбәт. Һәм хөрмәтле тамашачылар, бу тапшыру безнең нәкъ менә шул акчага төшерелә дә инде, ягъни сездән донатлар җыеп аптыратмадым бу юлы. Шулай булды. Шулай булды. Хәзер темага кирип киткәнче дуслар, мин бер әйберне әйтим әле, һәм шуннан соң кунаклар белән таныштырырмын. Мин менә бу бөтен Россия татар журналистлары форумы кысаларында булып кайттым Арчада. Арчадан ике төрле минем фикер калды. Беренчедән, Арча бит Тукайны биргән як, милли як, үрнәк як. Ләкин шәһәр буенча барганда татарча атамалар кибет исемнәрендә юк диярлек. Гел урысча, я карапуз торанда, я комфорттыр, һәм мин шаккаттым. Ә менә икенче мине сөендергән әйбер. Ул да булса, Арчада милли тәрбиягә бик зур игътибар бирә. Чөнки без күллияттә дә булдык, без булдык мәктәптә дә. Бик сөендерде, чөнки милли җанлы балалар бар. Һәм менә шушы милли тәрбияне Мәскәүдә татар балаларына ничегрәк бирәләр микән? Менә шул тема буенча без сезнең белән фикер алышачакбыз. Кызып дип уйлыйм, чөнки бик шәп кешеләр җыелды һәм хәзер мин сезне алар белән таныштырам.
иң элек әйтченең якын дусты, сезгә инде ул бик яхшы таныш булган Мәскәүдәге Умарта татар телен өйрәнү үзәге җитәкчесе Лилиана Сафин. Сәлам, сәлам. Лилиана, хәерле көн. Алга таба Дилә Сөләйманова, Мәскәүдәге Алиш балалар театр студиясы җитәкчесе. Дилә, хәерле көн. Исәнмесез? Һәм безнең тагын бер кунагыбыз Тәнзилә Әһлиуллина, журналист, яшь әни дип таныштырырга кушты ул үзе белән. Рәхмәт, Лина. Тәнзилә, хәерле көн. көннәр. Башлыйм әле мин сезгә бу теманы гомумән ничегрәк туганы турында, туу турында. Бер көнне язам миңа Дилә Сөләйманова. Баксаң ул Мәскәүдә икән һәм күптәннән икән. Ул әйтә, мин театр студиясын җитәклим ди, Алиш дип атала, һәм менә балалар җыясы иде ди. Әйтчегә белдерү биреп булырмы икән ди. Мин әйтәм, нишләп булмасын. Без Дилә белән инде хан заманыннан бирле таныш, Сәләттә бергә булган идек. 2008дәме, 2009дамы? 2008дә дип уйлыйм, Сәләт Раушанда. Сәләт Раушанда. Менә шул 2008 елдан бирле безнең Дилә белән аралашкан юк. Һәм ул бу юл миңа язганда ул әйтә, син мине хәтерлисеңме ди. Мин дөресен әйткәндә, әлбәттә хәтерлим. Һәм уйга калдым. Мин әйтәм, безнең бит Мәскәүдә Алиш студиясы бар икән, балалар театр студиясы. Бар безнең Умартада шулай балалар шөгыльләнә. Димәк, безгә сөйләргә кирәк. Татар балалары өчен ниндигрәк мөмкинлекләр бар микән милли тормышка кирип китәргә. Һәм әйдәгез әле кайсыгыздан башлыйк. Беренче сорау шулай булачак. Сезнең Мәскәүгә ничегрәк килүегез турында ниндирәк җилләр ташлады һәм ниндирәк максатлар белән килдегез һәм ниндирәк кыенлыкларга очрарга туры килде? Миңа беренче. Әйдәгез, Тәнзилә, сездән башлыйк әле. Рәхмәт. 20 елдан артык мин Мәскәүгә кунакка килдем. Кем янына? Минем эч туган апам һәм аның эч улы мине бик матур, бик яхшы каршыладылар. Мәскәүне күрсәттеләр. Аларга Алланың рәхмәте яусын. Аның өчен мин русча әйтмешли Мәскәүгә килә идем разгонять тоску. Бер 5 көнгә килеп, музейларны карап, театрга барып, күңелемне тутырып, яраткан Самарыма килеп китте идем. Аннары Гафу итегез, Тәнзилә, сез Самарның үзеннәнме? Үзеннән. Мин Самара кызы, татар кызы. Әтием шундый Самара өлкәсенең танылган татар районы Камышлы районы. Мин бит андагы Камышлы газета редакциясында эшләүче Рәйсә апа белән таныштым бу форумда. Беләсезме? Аны да беләбез. Ул шундый бәләкәй авыл Камышлыдан 1-7 чакрым Дәүләткол авылыннан. Шулай минем әти мактанмыйм инде, бик танылган журналист иде. 30 елга якын Самара татар өлкә татар газетасын баш мөхәррире иде, Бердәмлек газетасы. Вот шулай аны кызганычка 2018 елда югалттык. Янар вот минем дә тормышымда шундый зигзаг булды. 19 татарлар юкка әйтмиләр бит, язмыштан узмыш юк. Бер качан да мин Мәскәүдә торырга теләгем юк иде. Минем дә шулай иде. Мин өчен турист буларак килә идем, мин әйтәм, юк, Мәскәүгез үзегезгә булсын. Медиа монда яшәп булмый икән. Минем дә шулай критика инде шундый. Ну шулай булды. Мин Мәскәү җекеденә кияүгә чыктым. Да, и аннары 20-нче елда безнең улыбыз туды, Аглиулла исемле улыбыз. Тута, сезнең фамилиягыз Әһлиуллина бит инде. Әһлиуллина. Улыгыз Әғлиулла. Әғлиулла. Минем әтиемнең баба исеме. Шул исеменнән безнең фамилиябыз тотынды. Шулай. Демәк, сезнең улыгыз Әғлиулла Әһлиуллин, шулай бит? Аглиулла Сафин ул.
Шулай булып чыгар. Үзе шулай да. Әйе, шулай. Ну, Без тоганнар түгел. Шулай. Шулай итеп, 7-нче ел Мәскәү җирен таптап йөрим. Ирегез татармы? Татар. Ул Мәскәү җигите, әнисе дә, әтисе дә Мәскәүдә тудылар. Әбиләре, бабайлары бер яктан Нижгар ягыннан, Сафаджай авылыннан, шундый тоже танылган авыл. Икенче яктан алар Татарстаннан. Шулай. Татарстанның кайсы районыннан? Арчар районы шуан аннан. Менә Самар өлкәсе дигәннән минем иң элек күз алдына һәрвакыт килеп баса Гали дигән авыл. Гали авылы, әйме? Минем ул авылның үзендә булганым булмаса да, ләкин беләм, бик зур, шундый халкы тырыш. Үзегезнең булганыгыз бармы ул авылда, Галида? Галида юк, Камышлы инде ул Самар өлкәсендә татар Меккасы атала. Ул Татарстанга иң якын. Шулай анда яшәгән кешеләр саф татарча сөйләшәләр. Галигә барам әле. Шулай да. Әтием инде саф татарча сөйләшә иде. Минем әнием Фатима ул Ульян өлкәсеннән, да, ул Мишәр. Шулай, Мишәр татар. Менә милли тормышка ничек кирип киттегез Мәскәүдә? 20-нче ел шундый авыр ел иде. 21-нче дә, шулай 22-нче елда без улым үскәч, әзгенә Лилиана ханымның умартага килдек. Шул вакыттан милли эшкә, милли тормышка старт бирелде. Әйе, шулай. Рәхмәт анарга. Менә хәзер минемчә Лилиана ул күпләргә менә шундый үзенең эшчәнлеге белән старт бирүче кеше. Лилиана, без синең инде җирне ашар дәрәҗәгә җиткәнен хәтерлибез. Ул сагышны без яшәмидә Новогиреевода, анда узып китәм һәр көн автобус белән Татнефть заправкасын. Ул җылаган яшьләр, ул эшкалор, шу менә мин әйтеп бетермәслек, менә гөле карыйм да шул байракка төскәҗем, үкереп җылыйм. Әле бигрәк кыен. Аның кайтты, мин түзә алмадым, әнинең туган көне яклаштырып. Менә кайтып җиттем, машина юк, килеп каршы алды, әти кем беләндер. Менә көтәбез без без кунашка хәтле кайтабыз, уннан килеп алалар иде менә әти белән. Кемдер индер колхоз, кемдер машинасы белән килгән. Менә кайтып кына җитәрбез без кунаштан, беләсезме? Менә уже чиктән уздык, менә Камыллы авылы безнең беренче чик авылы. Менә шунда мине төшерексеннәр иде, җирне ашыйсын дип. Ләкин безнең әле әйтченең шуннан соң дуслар сафы бик ишәя бара. Шуңа күрә менә син дә кыскача гына кемгәдер бәлки таныштыр, кемгәдер әле таныш түгел, синең Мәскәүгә килүең. Һәм менә милли тормышка кирип китүең. Мин кыскартып кына әйтәм, җирләрсез генә. Мин Мәскәүгә укырга килдем. Монда университетта укыдым, белем алдым. Лилиана, син бит башта Казанга керәсе идең, әйме? Татар теле укытучысы булып. Менә миңа шунда, мин шуны сөйләмәм буга тегесендә. Шуны сөйлим. Мин башта Казанга керергә укырга. Мин гомер буе хыялланым 7-нче класстан алып татар теле укытучысы булырга. Әзерләндем, тырыштым. Сәгать 11-нче сыйныфтан соң бардым Казанга укырга керергә дип. Миңа әйттеләр, менә безнең вакытта модасы шунда дип, 1 балл җитми дип. Шулаймы? 1 балл җитешмичә шып кына мин керә алмадым. Шул татар теле бүлегенә, татар филологиясе факультетына. Менә шулай бу һәм Мәскәүгә юл миңа шунда Казанда документларны алырга килгәч, бирделәр кире алдын документларны һәм әйттеләр татар теле бүлеге ачылу турында Мәскәүдә. Мин шулай Мәскәүгә килеп эләктем. 2001 елда. Ягъни Казанда татар теле укытучысы белгечлегенә эләкмичә Мәскәүгә килеп шул белемне алды, әйме? Бу инде минемчә нонсенс, мондый очраклар бик сирәк була торган. Менә ул язмыштан узмыш юктыр. Шулай. Менә тормышта кай вакыт була ул, кайсыдыр син планлаштырган әйбер килеп чыкмый, шундый көйнәсең, нишләп килеп чыкмады инде дип. Аннан соң күпмедер вакыт үткәч кенә аңлыйсың, 50 Аллага шөкер ул мин уйлаганча барып чыкмаган. Менә тормышның менә шушы икенче бурылыш алу миңа тагы да яхшырак булган икән дип. Яшисең бит, әни булгач үзең күрәсең менә. Әгәр дә шул вакыт укырга кергән булсам, менә минем балаларым бар, хәзер тегесе, монысы бар, шул һәм татар теленә мәхәббәтнең
киңлеге артты. Ул бит Казанда калсам бармы, хәтта тел бетеп бара шулай, мен тел укытучылар дип әйтәм. Үтне һәм мамонтлар профессиясына, һөнәренә әйләнеп бара шулай. Һәм монда барбы син үзеңнең кирәклегеңне аңлыйсың. Һәм синең мөмкинлекләр монда байтагырак барыбер. Телне саклап калу ягыннан телгә ихтирам да башкачадыр ул монда. Ә менә бу умартта татар телен өйрәнү үзәген ачу турында теге вакытта без сөйләшмәгән идек бугай. Әйтә әле, ни өчен нәкъ менә умарта дип атала һәм кем бирде ул идеяны сиңа шундый мәктәп ачарга? Әйе, башта 2001дә димәк мин мәчеттә укыта башладым. 2003тә безгә татар милли мәдәни үзәге әйләнеп кайтты һәм шунда татар теле бүлеге ачтылар. Бүлеге түгел татар теле үзәге ачылды. Шулаймы һәм шунда берничә ел мин исемсез генә укыттым. Гомумән анда татар теле курслары баталып марта нидә Садулла фиртында. Һәм бердән бер көнне башыма бер фикер туды, мен әйтәм, исемләштерергә кирәк. Булырга тиеш татарча бер бренд. Әмма ләкин ул ничек тә булса яңгырасын татарча әйтеп, бөтен кешенең колагына да керә торган сүз булсын, язылышы да дөрес булсын, чөнки менә булмасын анда ике төрле авазлар шулаймы, һәм умарта плюс ул гөжләп тору. Умарта ул бик шундый потенциал. Умарта ул гөл ниндидер кайнашу, ул телнең тәме, ул тырышлыгы безнең милләтнең. Шуңа күрә менә нәк умарта сүзе кирип китте безнең телебезгә. Ул күбрәк менә телнең тәмен аңлаган момент булдыдыр, мизгел булдыдыр ул. Ә сезнең туганнарыгыз арасында умартачылар бармы? Үзеңнең кайчанда булса бал айыртканың бармы? Менә бу ел гына шуны җәйкәдә минем бабам булган икән. Бабам авылда, әтиемнең әтисе, алар аны шуны әйләндереп тә карадым. Булат безнең юк үзе безнең. Бабам бар инде, ләкин анда безнең кыенрак. Әти баба әтисе белән үсмәгән. Ә менә бал дигәннән, умарта дигәннән диләсенең ничегрәк мөнәсәбәтләр бал айыртуда катнашканың һәм гомумән шушы бал табу эшенең ничекәлекләре белән танышмы син? Әлбәттә, Татарстанда балчылар алар бит күп. Минем үз әбием, ул 18 яшьтән аңа биятасы беренче умартаны бүләк иткән һәм әйткән, әгәр дә бу үрчесә, димәк, язмышың бар икән, уңышың бар икән һәм ул үрчеде. Әбиемнең хәтта 30 умартага хәтле тотканы бар. Ул бит әле укытучы булып та эшләде авылда. Уйлап карагыз, һәм анда тагын аның сыерлары да булды, кош-кортлары. Ягъни авыр иде инде авыл хатынына. Әйе, тик мин әбиемне бик шундый эшчән кеше буларак бәләкәй чактан ук күреп үстем һәм минем һәрвакыт әбиемә ошыйсы килде. Ә синең әбиең кайсы районнан? Гөрҗе районыннан, Кечек авылы, Түбән Кечек. Ә менә дирә сөйләлү, сине ниндирәк җилләр ташлады Мәскәүгә? Син менә без син белән таныш булган вакытта, Сәләттә 2008 елда син әле Казан кызы идең бит, ялгышмасам, әйме, ул вакытта? Мин Казанга мәктәпкә укырга килдем, чөнки минем һәрвакыт уемда ничек мин укырга керерме микән, югары уку йортын ничек сайлармы микән, шул сорау булып торды. Һәм шуңа күрә мин Әгерҗедән китеп, Казанда укуымны дәвам иттем. Аннары инде кая укырга керәм дип карар кабул кылганда, мин башта кергән идем Казанда укырга, тик анда миңа һәрвакыт инглиз теле факультетында язмаларымны бернинди хатасыз бишлеләр белән кайтаралар иде һәм мин уйладым, бу минем өчен кызык түгел. Мин берәр нинди авыррак эшлегә укый алырлык кына җиргә керергә тиешмен дип, бер елдан соң киттем Мәскәүгә. Һәм Мәскәүдә дәүләт лингвистика университетына кердем, чөнки анда иң төпле белем бирәләр дип миңа әйттеләр. Һәм тагы мине Мәскәүдә татар яшьләренең бердәм булуы кызыксындырды, чөнки яшьләр мондый җирләрдә булырга яраталар бит инде. Казанда андай оешмалар әле ул чакта юк иде. Елга бер без татарча сөйләшәбез дигән форум үткәрелә иде. Сәләт бар иде, тик ул мәктәп укучылары өчен генә иде. Һәм шуңа күрә мин Мәскәүгә киттем. Мәскәү ничегрәк каршы алды сине? Кочагын җәеп җылы кочагына алдымы, әллә нинди дә булса кыенлыклар булдымы баштарак? Искиткеч бик яхшы каршы алды. Чөнки мин татар кызлары белән берләштем, алар белән бергә яшәдем һәрвакыт. Чөнки мине куркыттылар. Мәскәүдә авыр булыр, төрле кешеләргә юлыгырсың дип миңа бер поездда хатын әйтте, хәтта нишләптер куркытты, шулай әйтте. Ничәнче елда иде ул? 2011. Ул миңа әйтте, сиңа преподавательләргә университетта взяткалар бирергә туры килер диде. Әйе, шулай әйтте. Инструктаж үткәргән инде моны. Мин белмим,
Мин белмим, ул мине кем өчен тоткандыр, чөнки мин мәктәпне көмеш медаль белән бетердем. Белмим, ул мине брат троечник дип уйлагандыр инде. Бу шит апа, бөтенләй танымаган апа. Әйе, Мастер-класс бирде. Юлдаш. шулай. Юлдаш, әйе. Бәлки ул миңа яхшылык теләп әйткәндер инде. Менә курык шундый кешеләргә югылыгырга мөмкинсең дип әйтергә теләү булгандыр инде ул аның. Ә менә сен әйтәсең бит, татар кызлары белән берләштем дип. Бу сезнең бергә укыган кызлар аңлавымча, әйме, студент кызлар? Күбесе минем мәктәптән кызлар иделәр. Әйе, миңа әйттеләр, менә беләсең, безнең мәктәптән кызлар бергә торалар. Әйдә, әле син дә аларга кушыла аласың бит диделәр. Шуңа күрә ул минем кайберләре белгән кызлар иде, кайберләре бөтенләй белмәгән, аларның дуслары булган кызлар иде. Һәм менә шулай бергә без яшәдек. Дилә, син әйтәсең, син Казанда торган чакта ишетеп белә идең Мәскәүдә татар яшьләренең бердәм икәнлеген, әйме? Әйе. Ә менә Мәскәүгә килгәч, ул чынлап та шушы бердәм булуына инандыңмы, әллә башка төрле уйлар синең инде тудымы, инде Мәскәү яшьләр белән турыдан-туры аралаша башлагач? Анда ничектер ул менә шул бердәмлекнең көчәйгән вакыты иде. Хәтта менә бердәмлек дигән оешма бар иде. Анда Ринат Гарифуллин белән Римма Гомәрова иделәр башлыклар. Менә хәзер Римма Гомәрованың аның Скайтат дигән интернет онлайн татар теленә өйрәтә торган курслары бар. Һәм ничектер бу янда җиңелчә генә кереп киттем. Мине анда алдылар, чөнки мин әле җырчы идем. Һәм менә шулай йөрдем инде. Бик актив вакытлар ул, шулай мен. Әйе, Менә мин күңелле вакытлар, шундый сагынып мин аларны искә алам. Ә менә Скайтат синең ишеткәнең бармы? Бу синең көндәшең икән бит, Лилиан, шулай бит? Без Рима белән бик яхшы без бик ул бик актив кыз. Мин сөйләгән бар бит Чикләвек проектында, шул Рима, вообще Рима молодец. Скайтат алар бит күбрәк онлайн укучылар белән шөгыльләнәләр һәм аларга бик күп Алманиядән һәм башка чит илләрдән студентлар килә. Аңлавымча, сезнең менә өчегез дә Мәскәү сезне бик яхшы, җылы кабул иткән, шулай булып чыга бит. Ниндидер анда авырлыкларга, каядыр анда бик кыенлык кичермәгәнсез булып чыга, шулай бит. Саклаган инде. Аллага шөкер. Минемчә, әгәр дә шулай булса, бик каты сынаган булса, монда без беребез дә утырмаган булыр идек. Шулай бит инде. Менә безнең соңгы Milli Talk-Show'da biz сөйләшкән идек, татар яшьләренә ничегрәк кереп китәргә. Менә анда кызлар шулай әйткәннәр иде, Мәскәүгә килеп, сыналып, ләкин сынып, яңадан туган якка киткән яшьләр шактый икән. Менә шулай. Әйдәгез хәзер алайса без үзебезнең төп темага, шушы сөйләшүнең темасына кереп китик. Балалар белән эшләү идеясы ничек барлыкка килде? Лилиана, менә синдә бит Умартага ничә 20-25 ел? 24 ел. 24 ел. Ә менә балалар белән эшләү юнәлеше кайчанрак барлыкка килде? Үземәни булгач. Менә ул күбрәк мин башта барбер эшли башладым, балаларга татар телен укытып, чөнки мәчеттә эшләдем, монда күбрәк балалар һәм әниләре иде күбрәк. Ләкин менә шундый мохтаҗлык, аның кирәклелеген, аның татарча әйтеп памперс алыштыруны, шулаймы татарча әйтеп балаңа беренче бишек җырларын җырлау, ул әни булгач кына менә үзендә ничектер үсә башлый, аны бирергә, тапшырып калдырырга һәм киләчәк буынга кирәклелеген тирәнрәк аңлый башлыйсың. Аңа хәтта мин укыттым, ләкин мин барбы зурлар белән эшлисем күбрәк кызыграк, дөрес әйтәм, хәзер дә шулай. Ләкин менә аңа тирән итеп кирип киттем, мин үзем әни булгач укыта башладым. Шулай күп итеп беләм. Менә минем күзәткәнем бар. Иң шәп проектлар алар шул оешманың башлыкларының үз балаларына яхшылык теләп башлана шул. Менә теге беренче китапны ачасың да, менә ничек эш бара. Китап беренче укыйсы килә татар әкиятләре. Татар әкиятләре кыен. Алар кыен эштәлекле. Менә аларны балага ачтым да укыдым да түгел. Ләкин бер мәсәлән Сутеев. Син утырасың, китапны ачасың һәм Сутеевны су кебек балаңа тәрҗемә итә башлыйсың. Чөнки анда персонажлар җиңел, аларның диалоглары җиңел. Һәм минем гомумән уйлый мин урысча укый белмим дип. Чөнки миңа гел тәрҗемәи хәлдә, гел шуны тәрҗемә итә укыдым татарчага. Я татар китапларында аннан бар, Рабит Ватулан китаплары бар, менә Мактанчы бага кебек аларны укылды. Чөнки баланы тумыштан ук син кертеп җибәрә алмыйсың суанасына да, шуралисенә дә. Кыен ул. Алар бит куркалар, шуралдан күп бала курка. Ого. Куркалар. Җылап җибәрәләр дәрес вакытында. Һәр менә бар ниндидер бер проект, кичкенә мультиклар, менә безнең өчен мультфильм кебек ул кичкенә бер баланы карады да, Кадрия исемле кыз менә безгә килгәч алда берсә күрерсез.
менә дәрес бара, 2 яшьлек ярым бала, шунда бик матур бер җыр җырлый. Уенчыклар киттеләр, либә-либә, ә ул үкереп җырлый. Менә шул хәтле дәрес вакытында җырлый башлады кыз 2 яшь ярымда. Ә нәрсәсеннән курыкты микән ул? Менә ничектер ияләшмәгәнлектер ул. Менә шүрәлдән бөтен бала курка. Менә сезнең дә дилә күргәнегез игътибар иткән өчен шүрәлегә куркалар. Минем улыма 7 яшь, әле һаман да куркып йөри. Курка Шулай. Шүрәлдәме? Мин аңа бер кайчан да суанасын һәм шүрәлне йоклар алдыннан укымыйм, чөнки утны сүндерүем була, ул алардан курка Мин башлый. укыйм. Агилюла сырый үзе. Агилюланы куркытасы каян. Ул сырый үзе. Әни, бүген нәрсә укыйбыз? Әни тагын шүрәлене укый. Шулай без аның мәгәзе, шулай шундый рольләр белән. Әгълиоланы ничә яшьтән аның таныштыра башладыгыз Тукай иҗаты белән? Тугач. Тугач юкмы? Шулай тугач, татарча сөйләшергә, бишек җырларын мин белмим дә ничәдән. Тугач татар Аның телендә. менә Агилюланың аның шундый ни булмады аның. Ул теге адаптация татар милләтеннән булмады. Ул керде менә шундый менә татар мөхитендә үскән бала кебек килеп керде, шунда дәвам итә ул. Шундый менә аны булмады. Безнең иле менә сез сөйлисез, минем Әгълиоланы күрәсем дә килеп китте. Әгәр дә мөмкин булса, берәр шундый видео сәлам яздырырсыз, без менә бу тапшырырга кертеп җибәрербез. Чөнки шундый кызык итеп сөйлисез, шундый ут малай итеп күз алдына килә. Һәм менә шүрәлене курыкмыйча киресен чайкларга ятыр алдыннан соратып тыңларга теләүче малайны минем бик күп күрәсе килә һәм минемчә тамашачыларның да бар икән бит андыйлар. Әнишәп менә синең балаң, синең кызмы малаймы? Минем малай. Малай булса да барыбер шүрәледән куркаймы? Ә ул сөйләшкәнең бармысың? Шүрәленең нәрсәсеннән курка? Кыяфәтеннәнме, әллә килеп кытыклап менә үтерүеннәнме, нәрсәсеннән микән? Сым ул бит кытыклап үтерә, шуңа күрә. Мөгезеннән курыкмыйлар. Курыкмыйлар. Менә мультиктан бик куркалар. Мультфильмнан искиткеч куркалар балалар. Аны аңлатасың, менә нишләптер аның образы. Безгә бит андый суту нәрсәсе юк аның. Без бит матур шундый ясалган бик матур китап иде гомере буе. Алар куркалар. Менә ул мультфильмнарны карасак, суанасы, шул шүрәле мультфильмнарын, аларның шул кадәр сүрәтләнеше гади генә инде 3 яшьлек балалар өчен. Әмма мин мәсәлән 3 яшендә балама күрсәтми идем, чөнки персонажлар чынлап та куркытучы. Дилә, әбәйле синең белән сиңа күчик, менә Алиш балалар театр студиясе кайчан оешты? Ничек оешты? Бу минем өчен әйтергә бераз уят булса да, әйтим, чөнки бу проблема белән бик күп әти-әниләр каршылашкан. Үз балам татар телендә сөйләшми башлагач, минем уйыма керде, туктале. 5 елдан соң нәрсә булачак? Тагы 10 елдан соң, 15 елдан теле соң. татарча ачылдымы соң башта? Әйе. Ничә яшькә кадәр менә татарча сөйләшеп, теле русчага күчә башлады? Садикка биргәнче, 3 яшьтә биргәндә баланы садикка без аны группа керткәч, туктагыз, бу сезнең рус телен аңламыймы, ниме әйтәм? Юк, аңламый. Тик 2 ай үтү белән бала бик тиз рус телендә сөйләшә башлады, чөнки ул нәкъ менә 3 яшь, ул аның теле ачылып беткән чагы. Һәм ул чакта балаларга тел бик яхшы сеңә. Мәсәлән, бу яшьтә берәр инглиз телендә сөйләшкән группага бирү бик яхшы балалар өчен. Әгәр дә телис икән берәр тел өйрәтергә. Менә шулай булды ул безнең. Һәм балалар, алар бит гадәттә җиңел юлны сайлый. Алар беркайчан авыр юл белән китми. Әгәр дә атаңаның сөйләшә икән рус телендә, нәрсәгә мин хәзер татар телендә аларга әйтим, көне буе рус телендә балалар белән сөйләшкәч. Ә менә бу театр студиясе оешуы кайчанрак булды? Театр студиясы теге елны оешты. Миңа менә хәтта Лилиана белгәч шундук шалтыратты. Безгә килегез, әгәр дә сезнең дәресләр үткәрерлек урыныгыз булмаса дип. Бик зур рәхмәт. Ә син Лилиан каян белдең Алиш студиясе турында? Миңа кемдер әйтте. Менә шулай дип әйтәм. Ничек инде бу мөмкин үзебездә калдырырга кирәк. Чөнки без үзәктә
бергә җыелышып үткәрергә дип. Мин бик шатмын быел шундый сезнең бер почмак барлыкка килгәненә, чөнки бу Аллага бик кирәк. шөкер. Бу бит ясалма мөхитне тудыру. Бу шундый мәйдан бик зур хәерлегә булсын. Рәхмәт. Димәк, сез бит хәзер татар мәдәни үзәгендә шөгыльләнәсез, әйме? Әйе, бер елдан соң без күчәргә булдык, чөнки мин үзем Бутова якларында торам һәм миңа иң күбесе балалар шул якларда торучы балалар килә. Һәм уйладым, безгә инде тагы күбрәк балалар кирәк, миңа хәтта кайбер ата-аналар шалтыратып мөрәҗәгать итте. Менә без шул көньяк, төньяк, башка якларда торабыз, зинһар күчерегез, күчегез. Һәм Аллага шөкер, мине ишеттеләр һәм безне кабул иттеләр татар милли үзәгендә. Бик зур рәхмәт. Былтыр син ниндирәк бинада кайда шөгыльләнә идең? Былтыр мин Бутова мәдрәсәсендә шөгыльләнә идем, чөнки аларның башында татар имамы тора, Марат хәзрәт, исәнмесез? Һәм ул безгә килегез, үткәрегез, безгә мондый түгәрәкләр кирәк, һәм бу елдан алып мин анда да театр түгәрәген алып барам, тик мәдрәсә балалары өчен рус телендә. Марат гомумән бик актив егет инде. Син барысын да беләсең, Лилияна. Мин мәштәше башлаган кеше, шуңа күрә бөтенсен. Алып без үзебез яшьтәшләр. Һәм ул җаны белән, татарлар белән, чөнки менә анда мәдрәсәгә керсәгез, анда гармун тора, шундый татар почмагы бар. Байтак ничә ел Бутовада гына, узак еллар бит эшли алар. Белмим, тик алар менә яңа бинага күптән түгел генә күчтеләр һәм хәзер ул бина өчен, бинаны сатып алу өчен акча җыялар. Ни өчен син театр студиясына нәкъ Алиш дигән исемне бирдең? Чөнки беренче кат синең башыңа Алишның әкиятләре килә, ул әкиятләр өчен постановка ясап була. Алар җиңелчә генә шул театрдагыча сүзләргә салыналар димсең. Сюжет бар инде, шулай җиңел сюжет. Аның әкиятның бар башы һәм ахыры. Һәм алар барысы да аңлашыла, анда булган геройлар бик кызыклы, һәр берсенә үзенә хас берәр сыйфатлары бар. Шуңа күрә Алиш дип иттем инде. Аннары Казанда Апуш дигән түгәрәкне. Ник Апуш түгел дип сорамакчы идем. Апуш дип ишеткәч, туктале, булар мине хәзер плагиатор диярләр инде. Без Апуш булгач, бу безнең исемне бераз үзгәрткән дә инде, Алиш иткән. Теге базарда үзбәкләр үзгәртәләр бит инде кроссовкаларның исемнәрен. Адидас түгел, Адибос. Абибас дип тә язалар. Шуңа ошамас микән? Кадерле дуслар, без Алиш театр студиясында кунакта булып кайттык. Хәзер әйдәгез кыскача гына видео язмага бүленеп алабыз. Әле Алиш студиясыннан репортажны әйтчедә сез тулы форматта да карый алачаксыз, ләкин хәзер кыскача гына өлешен карап үтик тә һәм әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Менә шулай итеп, әле бармаган репортажны күрсәтәбез. Дуслардан аерылса, Дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? яхшы. Сөйләле, ничегрәк сезнең монда укыту оештырылган? Менә балалар килеп керә шушы ишектән һәм нәрсәдән башлыйсыз сез дәресне? Бу бик тора кемнең ничек, кайчан барып җитүеннән. Әгәр дә мәсәлән миңа уен өчен кирәкле балалар килде икән, без алар белән диалоглар оештырырга тырышабыз, вакытны югалтмас өчен. Мәскәү инде зур шәһәр. Мин ата-аналарга карата бик шундый инде подход белән аннары, әгәр дә балалар килеп җитте икән, мин аларга тырышам ясатырга артикуляцион күнегүләр, аларның телләре, авызлары шымарсын өчен, чөнки телләре бераз нинди теге буталырга мөмкин, алай аларга җиңелрәк булачак. Сиңа ничә яшь дидең әле? 8 тулды 9 сентябрь. Ага. Димәк, син инде хәзер зур кыз, шулай бит? Ничәнче класста укыйсың? Мин 2 класста. Ничек шулай татарча матур сөйләшәсең? Кем өйрәтте? Мине не беле өйрәтте, ишанырдан мин татарча яхшы сөйлим. Сиңа карадым да, шәшең синең шундый озын. Синең озынлыгын беләсең, ничә сантиметр микән? Күрсәт әле. Синең бит инде аякка кадәр, әйме? Бөтен кеше матур дип әйтәдер инде, әйме? Татар кызлары бит гел шундый озын толым белән йөргән. Әкиятләрдә дә менә татар кызлары шундый. Син үзең дә бер әкият кызыдыр әле, әйме?
Нинди татар әкиятләрен беләсең, яратасың? Миңа бик ошый суанасы. Суанасың да чәче озын булган бит, син беләсеңме? Синең дә чәчең озын. Синең артыңнан хәзер син артка китәсең, Ләйсән. Молодец, Ләйсән, еракка китмә. Еракка китмибез. Шулай итсәгез була, брат. Молодец. Достар, есіңізге төшерәм, әйтші социаль челтәрләрнең барысында да бар. Без әлбәттә беренче чиратта бар. ВКда, ВКонтактеда, Телеграмда, Ютубта һәм теге тыелган челтәрдә без әлбәттә бар. Ну нишләтәсең? Бөтен дөньясы медиа шәхесләр шунда, хәтта андагы безнең рилслар, кайбер рилслар 100,000 просмотрлар җыя. Ә менә милли ток-шоуның узган чыгарылышын ВКонтактеда барлыгы караган 24 меңнән күбрәк кеше. Менимчә, бу бик яхшы күрсәткеч. Һәрберегезгә, һәрбер лайк, һәрбер перепост һәм комментарий өчен дуслар, бик зур рәхмәт. Ә без исә әңгәмәгә әйләнеп кайтабыз. Әйтегез әле дуслар, менә татар балалар белән эшләүнең нинди кыен яклары бар? Җыясы. Җыясы. Иң кыены җыясы. Чөнки Мәскәү зур дигән әйме? Мәскәү бала туа, баланы әтисәнесе Кытай теленә, гимнастикага, хореографиягә, балетны, танцыга, анда тимер аякта шуарга, кай теләсә каяп бара, ләкин ул бит татарча уңга хәтле саный белә, җиткән вәссәлам шуның белән халыкны җыясы кыен. Менә ни өчен без бит яхшылыктан Мәскәүнең үзәгенә җыелып утырмыйбыз. Чөнки үзәккә бөтен кешегә дә җайлы булсын өчен. Мәсәлән, мин Диләнне аңлыйм, төньякка йөрер урыннан, сезнең көньякта әле киресенчә. Кыен һәм җыясы кыен. Хәбәр бирәсе, әтиәннәрне җыештырып, менә һәрбер шимбә көнне дәрескә балаларын җыеп, мин гел әйтәм белән Аглиуллага, аның әнисенә дә шулаймы, Тәнзиләгә дә әйтәм. Мәйтәм, ул әни-әниләрнең тырышлыгыннан килә. Бердән-бер ял көннәрен иртә таңнан уянып, баланы ашатып, эчертеп, киендереп, теләсә кайсы һава торышына карамыйча дәрескә алып килеп утырту, ул бит шул хәтле кыен эш. Мин әни буларак аңлыйм. Ул бит шул хәтле кыен. Аны торгызып йокысыннан ботка ашату гына ул нигә тора. Һәм җыеп бетерсәң, менә балаларны, һәм шул хәлдә шундый максатлы әти-әниләрне ишетеп, менә балаларын алып килеп үзләренә шып кына пычмакта чәй эчеп, я сөйләшеп, бәхәсләшеп утыруларын күрүдән дә минем өчен мәсәлән шул хәтле зур шатлык хисе тудыра. Алар киләләр дә тә сөйләшеп, менә капка төбендәге сыман сөйләшеп утыралар, шулаймы? Шулай. Лилиана, син бит ялгыш булсам 3 бала әнисеме? Синең 3 балаң да татарча бәхәсләшәме үзара? Юк. Юк. Менә Лия минем зурсы, җиңел. Уртанчысы татар телендә я могу на нем зарабатывать, дип сорады миңа. Дөрес. Я могу на нем, миңа 7 яшь тула. Я могу на нем зарабатывать. Ни әйтәсең? Искәндәр әлегә урысчаны бик начар белә. Ул татарча гына сөйләшә. Менә сезнең улыгыз кебек. Менә Перешагнины мәсәлән ул татарча урысча аңламады. Аягымны күтәреп анда аркылычык дигәч кенә аңлый. Менә аның 2 ягы да бар бит. Менә шул вакытта мәхә Искәндәрне алып барып бирәм ди мәсәлән бакчага. Аның бит күзләре аңа бит стресс булачак. Менә ничек кенә стресс булачак ул. Менә аны әйтеп була. Ул бит бала, менә үзегезне шул халәткә кайтарыгыз, менә сине 3 яшьлек баланы алып барып бирәләр балалар бакчасына һәм җибәрәләр. Яшә. Монда бу төркемдә бары тик 28 бала гына яшә. Һәм синең өстән тагын 3 зур олы кеше булачак. Ә син амин бер сүз урысча белмисең. Әлбәттә аларның трансформациясе җиңел. Алар теге пластилин сыман, алар тиз ирәнәләр, шул ук вакытта аның икенче ягы да бар. Алар да бала киресенчә аның баш мие, менә миңа бу кирәкме дип шып кына ул әйбердән, ул телдән кирмә. Сарукайның шулайрак булды. Тукта, аның Сарукай бу кыз. Кыз. Сарамы әле? Сара, ләкин biz аны идәгисеме Сарукай дибез, идәгисеме Сарукай. Димәк, син менә бу улыңны Искәндәр бит, әйме? Белә турып стресс хәленә кертәсең. Әкренләп кенә хәен димәйтем, әйдә бәлки менә бу стресс та түгел. Менә беләсез нәрсә? Чөнки идә 2 апасы бар. 2 апасы телиме, теләмме русча сөйләшәләр. Шуңа күрә бит аларның артыннан барбер фон дәрәҗәсендә ул аңлый. Менә мәсәлән, ул 1 2 3 не белә иде. Ә хәзер менә миңа узган атнада 1 2 3 дип әйтте. Параллель. Менә бара керә башлады. 5 яшьтә рәтләшә. Менә 5 яшькә җиткәч, Линың башында
тулысынча тәртип урнашты. Шуңа күрә кем курка, әтиәниләр, борчылмагыз, курыкмагыз, телне бутый дигәннәргә ышанмагыз. Ул ялкаулану гына. Бутар ике телне тулы дәрәҗәдә балага биреп була. Менә мин быел гына Сабантуйда ишеттем. Ой, психологи все говорят против, не надо. Балала юк, проблема юк. Ике телдә дә телне кабул итә ала бала. Бу проблема түгел. Ләкин, мәсәлән, Искәндәрнең әтисе бит Ленар сөйләшә татарча гына, русча гына. Аның белән мин сөйләшәм татарча гына. Ул аны ишетә бер дәрәҗәдә. Ләкин коммуникация минем белән бара. Бары тик татар телендә генә. Әтисе белән русча бара. Әлбәттә, әни кеше күбрәк сөйләшкәч, аның актив формасы татарча була да, ул балалар бакчасына бара татар телендә генә. Шулаймы? Ләкин ничек кенә булмасын, бу проблема түгел. Баланың мөмкинлекләре, баш мөмкинлеге ул шиксез, дуслар. Курыкмагыз, сөйләшегез. Менә бу мифны дөрестән дә фаш итү булды. Лилия, чөнки минем дә ишеткәнем бар. Менә иптәш малайдан да менә логопедме кемдер әйткән, балагызның менә дөрестән дә бутамагыз, бер генә телдә ачылсын теле дип. Тәнзилә, сөйләгез әле, сезнең менә бу Әгълиулланың теле ничек ачылды? Кайсы телдә? Татарчамы, әле русча? Татарчамы. Әни 4 айда миңа әни, 4 айда түгел, 7 ай булганда утыргач, мине әни әйтте. Кайнанам прям шундый. Күз яшыгыз актымы шундан соң? Шулай әни гит шундый бәләкәй чакта. Аннар без 2 яшьтән аны мини-садка бирдек. Мини-садтан ул... Бу әле Самарда бит. Самарда мини-садта, ну, без просто 2 шәһәргә, Мәскәү, Самарага йөрибез шулай. И анда ул беренче мини-садка баргач, игә мама китерде. Ничәнче, кайсы яшьтә? Ну, вот 2,5-3 яшендә. Йөрәк ярылдымы шуннан соң мама дип ишеткәч? Шулай да, шулай. Хәзер ул зур садикка йөри. Ну, хәзер ул аңлый. Мин улым, миңа бит шундый күңелле була, качан син миңа әни әйтәсен. Ярый әни, анар мама, шулай. Ну, шундый. Менә сез әйтәсез, Самар белән Мәскәү арасында яшәдегез. Бу эш аркасындамы, нәрсә аркасында килеп чыкты? Юк, минем анда әнием. Самарда. Әйе, без һәр җәй башыннан китеп, хәзер генә кайттык. Самарда шулай. Самарда инде җәй күңеллерәк, Мәскәүгә караганда. Менә хәзер Әгълиулланың менә бу татар һәм рус телләрен чагыштырсак, менә урысча әйтмешли соотношение, кайсы телдә ничә процент сөйләшә микән? Актив. Русча инде... Русчамы? Әйе, 80%. 80%. Менә бу 20%-ка... Аның бит англис теле дә бар, ул билингвистический садикка йөри. Да, анда бик күп инглис теле. Шулай. Ну, вот эч телдә, шулай, саны да, да, сөйләшергә дә сизеләтер. Менә сезнең Тәнзилә шулай ишеткәнегез бар менә Лилия әйтте бит, янәсе белгечләр әйтә, баланың теле бер генә телдә ачылырга тиеш. Бер качан да аның турында уйламадым да, куркмадым да. Шундый татар телендә. Мин татарча сөйләшәм. Ирем русча, мин шундый, мин үземне убырлы карчык атым. Татарча сөйләшегез. Мин умартада да утырам. Алар чыкыр урысча сөйләшкәч татарча кешеләр ничектер шундый. Сезнең белән инде шундый шантажлык түгел, бәяләү формасы юкмы? Менә әгәр дә татарча сөйләшсәң, мин сиңа нәрсәдер бирәм дигән шикелле. Ниндидер, ничегрәк менә ул нәрсәдә чагыла? Сатып акча да бар әйтәсез. Без мәсәлән, без әле кайтып килгәч, күптән түгел менә авылга, без машинада уйнап кайттык. Бер мин аларга әйтәм сүзләр, һәм һәр танылган сүз өчен 10 тиен бирдем мәсәлән. Бигрәк зур акча. Әйдә. Һәм шунда бара аларга, ну эшләп буламы акча татарча эшләп була бит? Менә шул сорауга җавап. Һәм иң күп отыш ничә булды, ничә сум? Лиянең ничә, ну бер 10 сумга җиттектер без түземлек белән 10 тиенлектән озак уйнадык без. Шул 100 булып чыга бит. Әйе, шул чамасы. Ләкин бик көчле конкуренция. Мин бу сүзне белмим. Мәсәлән, беләсең нинди сүзләрне белмиләр? Терсәк.
Менә шул сүзне балалар зурлар да белмим. Төс терсәк, шундый подсказкалар әйтим инде. Арканы белә, менә мин балалар бакчасына мәктәпкә китте, спина сүзен русча белми иде. Аны мәктәптән кайтты, 7 яшьтә генә. Бу тез белән терсәктә буталдылар да, арадылар да, бәхәсләштеләр дә. Шуң белән бетте. 10 сум артык җиделие. 10 сумда 30 тиенмисең шул чамасы. Демәк, шул татар телен өйрәнүгә акча белән кызыксындыргансың булып чыга. Хәзер дә дәвам итә ул формамы? Кызыксындыру формасы акча белән. Үткәли. Тәнзилә, Безнең сезнең бүтән, безнең бартыр, безнең шундый Аглюла өчен зур шундый күстәнәч, ул сагыз. Ого. Да. Мин анарга әйтәм, әни әйтсәң, там күпме мәртәбә вот шундый ярар әни. Мама әйткәч, улым минус, Штраф. да, штраф. Шулай, вот шундый. Менә мин гел әйтә торган бит. Мин әйтәм. Ну, терсәк Аглюла белә. Терсәк. Терсәкне беләм, Да, бик яхшы. маңгай, терсәк. Бу шул Лилияны синең казанышыңдыр инде. Тырыша. Ну, Рәнзилә үзе дә бик ни булдыклы гаиләләр. Ул булдыклы җегет, шуннан да бик тырыш җегет, аның холкы да кишеле, һәм ул бик тырыш җегет. Ул тырыша, ул җитә, ул тәртип бузса да гел аның колагы телдә. Менә аның менә шундый бала, булдыклы бала. Менә мин әни ягына, әним дигән сүзгә килгәндә, шуннан да шундый бер проблема бар, мин әйткән бар, сиңа да Ленар, шулаймы? Баланың телен алым дип әйтсәң, әни сүзен ал. Менә минем Сарукай мине башта мама дип әйтә торган иде. Мама. Үскәч 3 яшь ярымда кызым миңа шул хәтле рәхәт булыр, син мине әниемә күчсәң дип Лия әйтә торган иде. Әнием, Сарукай, мама. Нәхәм шул мамадан аңлата күчте әти, ләкин мама идем мин. Аңлата күчте. Менә ни өчен әйтәм? Әти әниләр, курыкмагыз. Балаларыгызны күчерергә әти һәм әнигә. Менә баланың телен аласыгыз килә икән, бер әйберне генә эшләргә кирәк. Әти белән әни сүзен авызыннан сурып алырга. Чөнки менә ул бит баштан әти белән әни ничек икенче тел әйтеп була. Аның мәхәббәте бит кимеми, беренче кенә булмасын. Ләкин сүзе бетү, ул үзе генетик кодны алмаштыру дигән сүз. Сез бөтенегез Татарстан кешеләре, да? Шулай булып чыгабыз да. Шулай. Мин Самарада туып үстем. Мин вот улыма карап, үземне бөтенесен хәтерлим. Бөтен хаталарны мин дә шулай сөйли идем. Ни белмим, не, ну, в общем, шундый, не, да. Мин улыма, миңа ниядер, мин хәтерләмим, миңа кемдер әйтсен, шулай кирәкме, ул кызым шулай дөрес түгел. Мин улыма туктатып, аннарга аңлаттым, что татар телендә шулай ярамый, аның окончаниялары бар. И ул туктады анардан. Кыен бит ул. Менә карагыз, менә ул бит чыннан да кыен. Рус телендә ул менә дөрес моментка мизгелдә тукталдыгыз Тәнзилә. Ул бит мәтәлнең структурасын алсак, күз алдына китерегез. Рус телендә ничек? Не красивый, не вкусный, не поел, не пойду, не выспался. Не ул гел сүзнең теге тискәре ягын күрсәтелеп бирә, берәр төрле урыс сүз арасын. Теләсә кайсы сүз алдында. Татар телендә не поем. Аша башта китә повелительный буйрык формасы. Аннан соң син шул нены кыстырасың, сүзнең тамыры белән сүзнең ахырына. Һәм шулны рус телле балалар башларында тотып, шул нены кыстырырга тиешләр сүзнең үзәгенә. Кыен ул. Мисал китерәләр. Мәсәлән, теориядә менә. Менә кара. Я не поел. Яблоко невкусное. Сегодня мне там не весело. Татарчасы. Миңа бүген күңелсез. Каянда не? Бер төрле не күңелсез белән күренде, шулаймы? Суп невкусный, аш тәмсез, сез белән. Я не поел, мин бүген ашамадым. Русча гел не, мин бүген ашамадым. Я не поел. Мы күчте, ну, башка формага не күчә, күрәсезме? Димәк, рус теленең не кисәкчәсе, не приставкасы була инде, не предлогы. Татар телендә ул күп төрле кушымчалар белән бирелә. Бу таблицаны сиңа җибәрәм, син керттерсең аны тапшыруга. Ярый. Ул кирәк, ул кыен әйбер. Мен аны кичә үзеңә атлаган аңлаттым әле умарталарга. Менә не димәк, не кисәкчәсе, не предлогы рус теленеке. Татарчасында аның бик күп тәрҗемәсе бар. Һәм шуны бала аңларга. Баланы, әйе. Шуңа күрә сөйләшәрләр, я тебя там, да, не белмим.
Ну, ол жеңілірек бит. Да, даже не білем деп айталар там еще, не білем. Әйе. Түгелне вообще аны игнорируют. Я булмаса, мәсәлән, ул ашадым түгел. Бу самый частотный хата. Ашадым түгел, не поел. Дөрес бит дөрес. Шулай. Дилә менә маңа шаклы бер әйтелгән тезиска әйләнеп кайтыйк әле. Синең менә ишеткәнең бармы? Янәсе бала бер юлы теле берничә телдә ачылса, бу дөрес нәрсә түгел, бер генә телдә ачылсын, я урысча, я татарча. Синең менә шушы тезисны ишеткәнең бармы? Мин горурлык белән карый торган гаиләдә, алар балалар инглиз татар телендә үстерделәр, икесе дә ире дә, хатыны да татар телендә сөйләшәләр һәм балаларын садикка биргәч, алар белән урыс телендә сөйләшә башладылар. Мин аларның кая баруын аңлагач, әйттем, туктагыз әле, сез нишләп шулай сөйләшә башладыгыз? Сездә бит татар теле әле сакланган. Алар безгә менә психолог шулай кушты, телләре рус телендә ачылсын өчен. Мин инде аңладым, бу балаларның бүтән татар теленә кире кайтмаячакларын, бер нәрсә әйтеп тормадым, әңгәмәгә кермәс өчен, тик белә идем, менә шулай булачагын. Минем белән менә мондый хәл булды. Мәскәү дәүләт университетында без бит инде билингвларны да өйрәнә идек, аларның ничек телләрне өйрәнүен, гаиләдә ничек өйрәнүен. Һәм мин һәрвакыт шулай горурлык белән әйтә идем, мин 2 тел белеп үстем. Һәм бер укытучы миңа сорау бирде, тик сезнең бит беренче өйрәнгән телегез башта бер генә тел булгандыр дип сорады. Һәм мин шунда әнинең сүзләрен хәтерләдем. Мин синең белән 3 яшькә хәтле татар телендә генә сөйләшә идем. Димәк, мин рус телен ишетеп үсмәгәнмен. Башта минем бер телдә телем ачылды, аннары гына миңа 2нче тел өстәлә башлады. Һәм садикка баргач, әнигә бер апа әйткән, син аның белән татар телендә сөйләшүне дәвам ит, татар телен югалта күрмәсен. Бу инде башка темага кирип китүем була. Тик бер кеше бала белән гел бер телдә сөйләшсә, ул әйбәтрәк була татар теле калуы өчен. Сезнең менә улыңның хәзер татарча һәм рус телләрен куллануы ничегрәк? Кайсы телдә активрак сөйләшә? Буталмыймы? Ул әлбәттә рус телендә күбрәк сөйләшә, тик мин аңа һәрвакыт таләпләр куям. Менә мин татар телен өйрәтәм, син тиешсең, яна шундый малай ират булып тәрбиялим. Әмма мин күрдем, бу метод ул эшләми, шуңа күрә инде мин үз түгәрәгемне ачарга булдым. Чөнки балалар уен формасында телне җиңелрәк өйрәнә, аларның телләре уенда шомара һәм алар хәтта телне өйрәнүләрен сизмиләр. Акцент бармы? Дилә, менә улыгызның исеме ничек улыгыз? Бераз бар. Улымның исеме Кәрим, чөнки мин озак кына менә без иребез белән бергә аны тәрбиялибез. Безнең монда әби бабайлары юк. Шуңа күрә син эшләргә телисең икән, баланы садикка илтәсең бит инде. Һәм гел шулай ыгы-зыгы килеп йөрисең, һәм мин ничектер сизмәстән генә үземнең татар телендә сөйләшми башлавымны күрмәгәнмен. Һәм инде менә балама карый башлагач, туктар, мин дә бит сөйләшә башладым. Шуңа күрә бит без аның белән урысча гына сөйләшәбез. Кайтара башлагач, мин аның менә телен акцент белән кайта башлаганын күрдем. Эшегезне пошырамы? Пошыра. Һәм мин белән гаеп миндә. Ну, бу new speaking, бу яңа сөйләшүчедә. Нормаль процесс. Менә нормаль, чөнки миндә пошыра. Минем вообще аркылы чыккан сөйләшәләр. Ничегрәк мәсәлән әйтеп күрсәтә аласызмы? Нинди хәрефләрдә ул ничегрәк сөйләшә? Без карарга. Кара, тагын беләсез, фрикативгы, мин бу турыда былтыр МГУда чыгыш ясадым. Арада фрикативгы, фрикатив гортанныгы. Мәсәлән, без әйтәбез, менә карарга булырга тиеш. Менә безнең татарда бит г бар һәм г бар. Алар карарга, барырга, санарга, менә безнең ли өчен, мәсәлән, сарука өчендә г аваз татарча, ул имеш татарча сөйләшә. Менә гны ул әзрәк кенә аңа нитә икән, артык атыра икән, димәк шулай. Ң авазы, ңаларда ул юкмы? Мина күбрәк, мина шулай. Синең шулаймы? Һәм без аның белән менә бүген Айдусларым җырын нәпне улым шахматка йөри һәм безнең берничек тә вакытыбыз калмый. Балаларны төрле җирләргә йөртергә туры килә. Һәм мин уйладым, кайчан өйрәнербез инде бу җырны? Тукта әле, мин моны кулдан алып барганда өйрәтим әле. Әйдә улым, бергә өйрәнәбез. Дусларым дус ишләрем һәм теле бутала башлый. 2нче тапкыр кабатлыйсың, 3нче тапкыр кабатлыйсың. Аңлатасың, рус телендә кайчак аңлатасың, бу нәрсәне аңлата. Кайчак ул үзе миңа әйтә. Менә моның бит аңламы шулай, аңламы сүзен әйтмәй инде. Вот что означает ди. Мен әйтәм, шулай улым.
Ну, балага мотивация кирәк, бер кайчандан теге ашланырга, син килеп чыкмый, алай эшләми ул. Әгәр дә мотивация бирсәң, аларның күбрәк чыгыш ясыйсы да килә башлый, шулай күбрәк сөйләшәсе килә башлый. Һәм менә Ленар, син сораган идең бит әле, өйдә без аның белән нишлибез? Мин аңа бик күп элек 3 яшенә хәтле китаплар укый идем. Дөресен әйткәндә, менә мәсәлән, безнең милли китапханәдә булган идем мин Казанда, уйлаган идем, менә монда бик күп китаплар табармындыр инде дип. Карасам, бөтен китапларда шигырьләр генә икән. Балага нәрсә инде син шигырь укып, ул нәрсәсен аңлый. Мин мәсәлән күбрәк әсәрләргә тартылам. Җиңел әсәрләргә менә башы булган, уртасы булган һәм нәрсә белән ул беткән. Ул балага аңлаешлы да, баланы кат-кат кабатлауны да сорый. Һәм син аны тагын 5-нче, 10-нче тапкыр укыйсың, аннары 11-нче тапкырда ул сиңа инде аны үзе сөйли башлый. Менә шулай шомартасың. Менә гел төрле шигырь укып, бер әйбердән икенче әйбергә сикерү ул эффектив түгел. Бу беренче мәсьәлә һәм икенче әйбер, менә бездә китапханәләрдә андый әсәрләр алар җитмирәк. Алар бик әз. Менә мәсәлән Батулланың мин Бака бакылдык дигән бик югары сыйфатлы китабын күрдем. Менә бездә булса иде шундый матур рәсемле китаплар, эчтәлекле, балаларга аңлаешлы җөмләле булган. Чөнки мәсәлән мин кулымны суздым бер китапка, татар әкиятләре имеш. Ачсам, моны бит минем балам аңламаячак. Алар бик авыр. Мин әле аларны үзем дә кыеннан укыйм, берничә кат бер җөмләне укып чыгам аңлаганчы. Бу нәрсәгә инде бу китапны чүпкә ташласак та була инде хәзер. Тагын инде без бер китап бу Мустарика Бану дигән 2 өлештән тора. Менә Бану тагын бер дигән моны. Аның авторы кем икән? Инде ясарсың. Менә Бану ул заманча кымда уйнап утыручы бер кыз турында. Безнең Сарукай шул Бануны бик ярата. Аны Раил Мөтбаевның хатыны чыгарды бугай ул китапны. Анда 2 өлештән менә безнең шул бакылчык, аны бакылдык бара яхшы. Аны каян алырга мөмкин? Мин Казаннан сатып алган идем. Боланнар тагын бар нидер тоже шундый рәсемнәр. Тагын миңа ошады менә хайваннар турында. Аю баласы тәп-тәп, ул кечкенә генә китапчыклар, но шундый матур язылган. Ну безнең бар, без умартага бөҗәкне бирәбез. Теләүчеләр кем укырга, безнең список бар. Безгә список ләкмәде. Юкмы? Без бирә безнең список, әзер список безнең җибәрегез әле. Ул безнең төркемдә чөнки җибәрегез әле. Рәхмәт. Дилә, менә синең улың Алиш студиясында шөгыльләнәмесең? Шөгыльләнә, бик шаян. Ихтыярыймы әле мәҗбүри рәвештәме? Төрлечә була. Мин аны бик еш китергә тырышмыйм, чөнки ул миңа дисциплинаны бозарга ярата. Ул мине әнисе буларак кабул итә. Мин әйтәм, мин синең өчен укытучы. Миңа Дилә ханым дияргә кирәк. Ну, барыбер инде әни, гел әни ди, Аллага шөкер. Хәтта безнең садикта кызык хәл булган иде. Балалар кычкыралар аңа. Твоя Ани пришла, Ани. Кызык булды ул. Алар әзрәк уйлалар. Игътибар иткән җүп, минем балаларның, сарык кызларның булганы бар. Менә алар сөйләшәләр, мәсәлән, они димиләр. Вот это вот моя мама диләр. Һәм алар минем алда үзләрен мама дип әйткәнгә уялалар. Алардан гел шундый әйемне сезнең игътибар итеп балалар бакчасында сизелә. Теге яктан да ялу, бу яктан да ялу. Менә аларга психологик авыр момент ул. Безнең бар иде бер кат шундый шер, бу миңа мама диде, мин әйтәм, инде мама мин татар әнисе, мама ул урыс балаларының мамалары. Һәм бу миңа әйтте, әни, әйдә мин сиңа садикта мама диячәкмен, әйдә әни диячәкмен. Ярый, яхшы диештек. Менә кызык булды, бала үзе уйлап таба. Татар телен өйрәнүдә нинди чаралар аеруча эффектив? Ул нинди дә булса китап, менә киноплар турында әйттең, Лилияна, менә аннан кала, нинди дә булса бәлки заманча җырлар, мультфильмнар, персонажлар. Шаян ТВ иң яхшы сәләт китаплар һәм Шаян ТВ. Шаян ТВ дигәннән бөтен Россия татар журналистлары форумы кысаларына без шулай Шаян ТВ телеканалы эшчәнлеге белән таныштык. Аның җитәкчесе Рамил апа Сахабетдинова безне таныштырды. Балалар искиткеч 15,000 серия мультфильм тавышландырганнар. Ягъни әле аларның Алла бирсә татар халык әкиятләренә нигезләнеп шулай үзләре дә мультфильмнар төшерәчәкләр. Ягъни планнары зурдан, алып баручылар искиткеч телләре шундый чиста, шума һәм форсаттан файдаланып, менә барыгызга да киңәш итәр идем ул Шаян ТВ телеканалын Һәм карарга. Салаватик.
Салаватик. Аларның хәзер дә чыгып киләмсең? Чыгып килә. Интернет. Ой, вообще Салаватик бер дигән. Менә ул татар җырларын өйрәтүче иң шәп ресурс. Алар җырлыйлар, үзләре кабызалар, үзләре шунда бииләр, кул чабалар. Менә узган тагына балаларым шуңа дискотека үткәрде. Үзләр топ. Менә иң яхшы тагын Салаватикка бик зур рәхмәтле менә мин шәхсән үзем әни буларак. Тагын нинди чаралар турында әйтә аласыз? Без театрга йөрибез. Кайсы? Нинди килә, анарга барабыз. Самарада сентябрьдә 2 татар театры килде, Буинский, Буадан. Туфан Миннулинның бит юбилее хәзер. Анда комедия китерделәр. Балалар өченме? Юк, бергә йөрибез. Бу олылар өчен бит инде. Без айыртырмыйбыз. Бу бала өчен, бу без бергәләп. Мине дә шулай әни йөреттеләр. 5 яшьтән йоклыйсың да, анда торасың да, тыңлыйсың да, көләсең дә, шулай. Аннар бик драма аткарагы Әлмәт театры килгән иде. Аглиулла Гашик атларга. Анда инде бик авыр инде шундый сценарий, шундый вообще. Кем турында? Аткарагы. Шакур. Бик шәп. Аглиулла инде минем видео бар ут шулай карап. Революция турында анда. Театр була килә сахнада. Да, вот без Алла теләсә 30-ында барабыз 3-нче мәртәбә Туфан Миннуллинны карарга. Шулай. Аглиулла бигрәк кабул итә бик яхшы комедияда да, драмада да. Мин куркмыйм аны драмага йөртергә. Шундый яхшы Телнең булып. дәрәҗәсен күтәрә, чөнки алар менә телне сәхнәдән мин беренче тапкыр карап баргач, Ленин телне сәхнәдән ишетүеннән алган эмоцияларын гомеремдә онытасым юк. Ул шул хәтле телнең дәрәҗәсен менә күтәрә. Әглиулланың ничек уйлыйсыз? Үзенең дә театрда, спектакльләрдә катнашырга теләге бар микән? Чөнки бар дилә. Барның театр студиясы. Шулаймы? Лилиана белән Батнада шибәкемне Алла бирсә, шуның килә без алар Бик белән. сөенәчәк. Аглиулланың опыты бар, театральный, поэтому да тәҗрибәсе бар, театраль киләбез, Алла теләсә. Миңа йөргән балалар, алар иң кызыгы рус театр түгәрәгендә дә шөгыльләнәләр һәм миңа да киләләр. Димәк, мин балалар өчен борчылмыйм. Минем үземнең театраль белемем юк алай. Тик мин һәрвакыт хәзер интернетта бик күп ресурслар, алар өчен уеннар эзләп табам. Димәк, 2 сәгать, шулаймы? 2 сәгать, әйе. 45 минутлык 2 дәрес. 1,5 сәгать була инде ул тулысы белән. Түләүлеме? Түләүле, әйе, түләүле. Түләве күпме? Түләве 1 сәгате 500 сум. Бу бигрәк арзан. Чөнки алар миндә группалар, мин алай саран кеше түгел. Шуңа күрә килегез, миңа бик көтәчәкмен сезнең балаларыгызны. Мин түгәрәкне татар телендә сөйләшми торган балалар өчен ачтым. Минем беренче елны шундый җиңеллек булды. Миңа гел татар телендә сөйләшкән генә балалар килделәр. Алар бөтенесе төрле түгәрәкләргә йөри торган, вакытлары төрле нәрсә китә торган балалар. Тик бик тырышлар һәм мин аларга бик күп эш бирмим. Эше бирәм, алар өйдә өйрәнәләр, инде без аларны дәресләребездә эшкәртәбез һәм уен ярдәмендә, минем төп максатым уен ярдәмендә аларның телләрен шомарту. Менә шул булганчык авызларында булмасын, алар татар телендә сөйләшүдән курыкмасын, барьерлары китсен, үзара сөйләшә һәм төп максатым ул инде татар теленә мәхәббәт уяту. Чөнки син өйрәнәсең яраткан әйбереңне. Менә чаралар дигәнә менә санап киттеләр инде. Салаватиклар, Шаян каналы, спектакльләр, тагын менә милли тәрбия бирде һәм татар телен өйрәнүдә нинди нәтиҗәле ысуллар, чаралар бар? Мәскәүдә кино йортына килеп, без презентациягә эләктек. 2 ел элек Байбулат Батулланың киносын карадык. Ядәштер. Әйе. Мин анда анарга сырау бирдем. Чакырдым Самарага, ул килде. Без Самарада презентация үткәрдек. Аглиулла 2-нче мәртәбә анда карады шул киноны. Аралаштык шулай. Аннары Самарага шулай ук минем инициатив буенча без Әзгәр Шакировка багышланган Җилак фильмын китердек.
Алмаз Нургалиев режиссер келген иде безгә, бик шәп булды. Ул шундай авыр кино, Анна Даглиулла карады. Без әтиебез Мәскәүдән килде, әбиебез, бүтән танышлар. Шулай аннары кино карагач, Алмаз безнең белән сөйләште, сорауларга җавап бирде, шундый иҗади очрашу булды. Бик шәп, Аглиулла аны да тыңлады. Кино дигәндә менә чыннан да безнең уйлап алам, менә Тәнзилә әйткәч, бездә чыннан да балалар өчен кино юк бит. Татарларның балалар өчен менә татар телле генә карый торган, күрсәтә торган кино юк. Ну бигрәк инде Финанс. Менә бар анда Иночкин турында шулай менә карап була. Менә Фәрит Дәүләтшин заманында берничә кино төшергән, Зәңгәр күбәләкләр мисың? Сезгә таныш түгелме ул? Ул бер 10-15 еллап элек чыккан фильмнардыр. Балалар өчен дип хәтерлим. Табарга кирәк, интернетта булырга тиештер әле ул. Менә ул җитми, менә шундый ресурс җитми. Барыбер менә теге өйрәтү ягыннан бит тә шул телнең дәрәҗәсен күтәрү, плюс һәм балаларга сөйләм телен күрү гаиләдән тыш. Менә инде Лилиянысын ипләп кенә кирип киттең безнең чираттагы сорауга. Без нинди чаралар, нәтиҗәләр, чаралар барлыгы турында сөйләштек. Нәрсә җитми дип уйлыйсыз? Нәрсәгә ихтыяҗ, кытлык бар? Әнәк менә милли тәрбия бирүдә, татар телен өйрәтүдә, менә балалар өчен фильмнар җитми дип әйттең Лилияна. Тагын кем нәрсә өсти ала шушы сорауга? Гафу итегез, әти-әниләрнең акылы җитми. Шуны әйтәсем килде, әйтә алмадым инде. Әти-әниләрнең телгә иң беренче чиратта әти-әнинең телне балаларына тел бүләк итү теләге җитми. Менә телгә ихтирам җитми. Телгә карата ниндидер, мин бит яшим, ул да яшәр дигән фикер белән яшәү. Иң беренче проблема безнең милләт өчен. Менә карагыз, ничә миллионланган татар булган Мәскәүгә без былтыр 25 бала чыгардык. Менә безнең умартада 25 бала. Нәрсә ул 25 бала? Нәрсә ул бит, ул булган да яхшы, ләкин бит 25 бала яңа бала дигән килгән дигән сүз түгел. Ул безнең белән еллар буе җыйган, берәм җыйган балалар бит алар. Димәк, әти-әнинең шуны аңлап, телнең кирәклелеген аңлап, моңа үзләренең килүе җитми. Калганы бар, Татарстан эшли. Егетләр, кызлар, чыннан да эшли. Татарстанга рәхмәтле булырга кирәк бу очракта. Чөнки ресурс дигән әйбер бар. Син телисең икән, Шаян ТВда бар математика татар телендә, бар биология, бар хайваннар дөньясында, бар төрле катлаулы дәрәҗәләрдә материаллар, муеннан, дөресен әйтәм. Китаплар бар, программалар бар, мөмкинлекләр бар. Монда кирәк бала татар теленең кирәклеген аңлаган гаиләләр саны кирәк. Калган бөтен мин шул хәтле рәхмәтле, у яктан Татарстанга ул күп эшли, у якка бик күп көчен кызганмый, телнең дәрәҗәсен күтәрә һәм тырыша, бөтен яктан да бирергә, бөтен нәрсә җитә бүгенге көн. Ягъни күпчелек кешеләр русча әйтмешли потребительское отношение, күрәсең татар телендә уйлану, аны кирәклеге турында уйлану өчен күңелең белән ниндидер бер өлгергәнлек баскычының ниндидер бер баскычына менеп җитәргә кирәк. Аны ихтыяҗ икәнлеген аңларга. Шуңа күрә 40 яшьтә киләләр. Шуңа күрә умартага 40 яшьлек кеше килә. Чөнки үсә, ул аны аңламый, әти миңа әти бирмәде, миңа әни бирмәде. Я уже все-таки татарин. Син бит Лилияның сөйләгәнен сиңа әллә кемнәр килә, ягъни зур урыннарда, дәрәҗәле урыннарда, бик зур теге әһәмиятле шундый. Менә безнең бу ел шундый бер җегет килде. Мәсәлән, ул нигә ул галәмгә җибәрә яршиннәр. Менә ул менә килә, мин яршиннәр, спутниклар җибәрәм димә. Шундый бер инженер, татар телле инженер, беләсезме? Мәскәүдә туып үскән. Икенчесе, Высшая школа экономикада укытучы бер җегет, арабист, менә шулай ук җыри. Бездә төрле топ, бик шундый МГУ мөгаллимнәре дә бар бездә. Бездә бик югары шундый фәнни өлкәдә эшли торган кеше булсынмы? Я гомумән менә шундый интеллектуаль, безнең милләтнең интеллектуаль потенциал егетләре, кызлары җыри. Ул бит димәк өмет бар дигән сүз. Аңлап кына кемгәдер юк. Минем дә туганым бар, ул академик түгел инде, исеме, фамилиясы Акрямович ул. Бер сүз дә татарча белми, без
былтыр бер гаилә бәйрәмендә күрештек. Бийдек аның белән, мин аның белән сөйләшәм. Мин бит бер сүз дә, русча, я ни одного слова, говорит, Танзиля, не понимаю. И мин уйлаган идем шулай, это әнисе Марҗа, әтисе минем туганым. Ул әйтә, ул минем комплекс, иң зур комплекс булды. Кешегә 47 яшь шулай. Ул комплексы була торып нишләп шушы хаталар өстендә эш үткәрмәгән, өчен өйрәнмәгән? Ул бит инде акыллы кешеләр үзендә комплекс барлыгын белгәч, ул комплексны бетерү өстендә эшли. Диагноз куелган икән. Мәскәүдә бик авыр бер шундый гади кешеләргә каядыр барырга, аның хәзер үзенең 4нче баласы туды. Ул аларны татар исемне кушты. Ул минем өчен бик шундый зур достижение, шундый җиңү, бер зур җиңү. Ну, беләсезме, теге сөйләшмәгән татарын да гаепләп булмый. Чөнки менә син туып үсеп телне белмәү, ул бит беренче чиратта әтиеңдән килә. Шулаймы? Сиңа бирелмәгән икән, димәк, мөмкинлек булмаган икән, син мөхиттә үсмәгәнсең икән, димәк, синнән генә килгән проблема түгел ул. Һәм аны хәл итә алган кеше хәл итә ала. Хәл итә алмаганы аңа кайчан да булса килә, я килми кала. Ләкин ул кешенең милли аңлы булмаган дигәнне аңлатмый. Татар телен белмичә дә шул хәтле зур татар йөрәкле кеше була алган мисаллар меңләгән минем тормышта. Телне белмәгә карамастан. Алар милләтен дә хөрмәт итәләр, халыкны да хөрмәт итәләр һәм халык өчен меценат буларак та күп өлеш көткән кешеләрне байтак беләм. Шуңа күрә монда белми дип ошо булмый. Ләкин бит хәзер татар телен өйрәнүгә бөтен мөмкинлекләр бар. Бар. Шул ана теле бар. Мәсәлән, шул ниндидер курсларга да барып була. Хәзер курслар күп ачыла. Ягъни менә һәрвакыт сорау туа иде. Менә милли үз аңы булган кешеләргә нәрсә кымачау итә телне дә өйрәнергә дип. Ялкаулык. Ялкаулык. Ну, шуннан теләк бар икән. Тауып була мөмкинлекне. Онлайнмы, офлайнмы, җырлыйсыңмы, бийсеңме, пешерәсеңме. Ну, көненә 10 минутны теләсә кайсы телгә биреп була. Син бит инглиз телендә сөйләшәсең, иркен, син алман телендә өйрәнгәнсең, ә татар теленнән мин не знаю. Мне стыдно, но я не знаю. Чынлап та көне буе татар телендә генә сөйләш димәгән бит инде. Мәсәлән, кайбер нәрсәләрне татар телендә аңлату кыен. Шуңа күрә әти-әниләр алар балага нәрсәнедер шул телдә аңлатудан туктыйлар. Тик без көн эчендә таба алабыз шундый вакыт, кайчан без бала белән сөйләшәбез. Мәсәлән, без алабыз берәр настолка, һәм мин әйтәм, әйдә бу настолканы хәзер синең белән татар телендә генә уйныйбыз, һәм без берәр 5 сүз, яңа сүз өйрәнеп калабыз аны уйнаган вакытта. Тыңлый әле балагыз. Тыңлый, Кәрим тыңлый. Әлбәттә тыңлый. Мин шундый Тыңламыйча гына карасын диген. Бит татар, әни шулаймы? иманын эшкәрәм. Бездә шулай әйтәләр иде районда. Тагын без аның белән нишлибез? Мәсәлән, бренди милли ризык пешергәндә, анда аңарда шул милли җанны уятыр өчен мин салават җырларын куярга бик яратам һәм ул җырларны без кат-кат тыңлыйбыз. Мәсәлән, 2 җырны без тыңлыйбыз, аннары яңа баштан тыңлыйбыз, яңа баштан үзем җырлыйм, бала аның сүзләрен ишетсен өчен, чөнки кайбер җырчыларның сүзләре бер дә аңлашылмый. Син балага үз сүзең белән әйтмәсәң, ул аны берничек тә өйрәнми. Аннары без аның тәрҗемәсен ясыйбыз инде шул эш пешмакларына ниткәндә, бәрәңгеләрен кискәндә, җиңел эшләнгәндә. Әлегә баягы шул уен формасы бит инде, менә ризык әзерләгәндә. Шулай, ничек тагын? Менә кызык кына теманы кузгаттың. Әйтегез әле, балаларның иң яраткан менә сезнең очракта татар ризыклары, яраталармы татар ризыкларын? Кыстыбыймы? Менә сорап, Лилияна, син кыстыбыйны ничек әзерлисең? Аның бит мәсәлән лепешкаларын айрым алдан кыздырып һәм шуннан соң гына шул бәрәмгә буламыгы ягып әзерлиләр. Кемдер шия башта яга, ши камырга яга да, аннан соң гына кыздыра. Юк, белмәдем. Башта айрым пешереп. Айрым. Хәзер бер бик җиңел ялкау татар хатыннары өчен саты буласың әзер. Лавашлар. Лаваш түгел, юморт дигән мексиканский лепешкалар. Шуны тиз генә менә минем 3нче көн булган шул эш булды. Кыстыбы дип сорадылар, чөнки бит ләвәшләрне узак пешерергә кирәк. Әмма моны кыздырып аласың да, шунда буламакны саласың, суган белән кыздырып. Менә
5 минут эчендә юк итәләр шуны. Ну, тәмле ләкин, чыга ул. Тәмле, тәмле. Ләкин бу Әле Тәмсезрәк бар. ну, Мексика кыстыбый булып чыга бит. Татарлыкка түгел. Барыбер фальсификат бит инде Лилияна. Ләкин бу ялкаулаучы. Ялкаулаучы. Ну, әгәр дә бик ашыйсы килсәң биле ризыкны мәсәлән менә булгалап китә бит шундый ни. Шундый вакытлар. Ләкин, ну, алар аны кыстыбый дип атыйлар бит. Алар аны кыстыбый, ни пешерим? Мен сорадым, эш пешмакмы, кыстыбыймы? Кыстыбый дип сорадылар. Аларның яраткан ишәшәкне яраталар алар. Чәк-чәк. Үзең пешерәсеңме? Юк, юк. Юкмы? Бәхетле яшәсен Казандагы һәм Мәскәүдәге. Иң тәмле алар. Тәнзилә, сезнең очракта тукмаш, әйме? Тукмаш. Кичә кистем, тукмаш. Бәлештә түгел, үч пешмакта түгел, нәкъ менә тукмаш ашаймы? Яратабыз тукмач ашын. Бүтән бала ашый. Бүтән Шулаймы? балалар. Тукмаш ашын. Әйе. Безнең ахыргы мероприятиедә да чарада Алим да Хасилибез. Әйе. Силәгез. Әйе, безнең Умартада, димәк, мин шуны турында берничә сүз әйтеп узыйм. Безнең Умартада 3 төркем йөри. Сәгать 10-да, 11-дә һәм 12-дә. Онда йөриләр безнең шундый яшүсмерлеккә киреп баручы егетләр, кызлар. Ничә яшьлекләр? Анда 14 яшькә хәтләләр, плюс-минус шунда. Анда мәсәлән 10-нан башлаган да тәртипләренә карап инде шул чама. 11-дә йөриләр кем татар теленнән быелга кирип киттеләр һәм 12-дә сабыйлар. 2 яшьләрен алып, 3-тән алып, менә шул 1 сәгать алар уйнап инегел. Һәм безнең сәгать 10-дагы балалар, алар иң шундый зурлар, ныгыган холыклылар. Без татар телен бирәбез продукт буларак. Һәм безнең яңа былтыр уку елы бит тәмамлангач, мин аларга әйттем, татарча продукт эшлибез, егетләр, кызлар. Без нәрсәгә сезнең белән 1 елда өйрәндек. Мин аларга лекциялар сөйлим инде шул, былтыр сөйләдем, быел үзем укытмыйм шуңа күрә. Һәм алар ясадылар дышырак, хәзерге заман яшьләре, егетләр, кызлары, подростклар, яшүсмерләр, алар ашыйлар дышырак, үлеп китеп. Һәм ниндидер тренд ул, бөтен әтине зарлана. Һәм шул вакытта безнең Алим исемле бер татар җегете бар. Ул ясады Самара. Әдисәне Самара төбәгеннән, һәм монда Мәскәүдә Ул да яши. турды Самарада. Һәм ул, беләсезме, аның ул яшәде татарак дигән продукт. Һәм без аның презентациясын ясадык. Димәк, санап ничә минут эчендә әнисе өйдә токмаш кисте, шуңа бульоннар, хәләл бульоннар сатып алып, ап килеп, шунда кипкән үләннәр салып, су салып, тикшереп карадык. Татар токмашы, әгәр дә кайнаган су белән генә ничә минут эчендә пешеп, шуны ашарлык ялга хәлгә китерерлек һәм ничә сумга сатырлык дигән бизнес проект ясадык. Бизнес план. Искиткеч. Беләсезме? Кызык. Шуны татар гаиләсе Мәскәүдә яшәүче ничә 9-мы, 10-мы яшьлек бала эшләде. Кызык. Алла бирсә, Татарак. әйтче барып күрәчәк, тикшерәчәк һәм тәкъдим итәрсез, бит Алла бирсә. Бик Миңа кызык калса, аны булачак. берәтле проектка алып барып күрсәтергә кирәк һәм аңа, ну, патент ясарга кирәк. Чөнки, ну, кирәк. Менә шундый татар егетләре. Һәм кемдер анда безнең самолет ясады, татарча әйтеп аны, менә шундый талантлы егетләр. Дилә, сезнең өйдә менә Кәрим өчен кайсы татар ризыгы почетта? Без манты яратабыз. Манты ул үзбәкләрнеке кебек беләм инде мин. Тик без бәрәңге белән ясагач ул татар манты була. Татар, минемчә, татарга шулка кирип калган ул мантыймы? Әйе, минемчә, Татарстанда аны үзебезнеке дип кабул итәләр, барыбер. Кабакны кар тагын тәм. Әйе, була. Ясаганыбыз юк кабакныкын. Безнең мантыйдан бик хәтәр итеп ясый иремнең әнисе. Ул аның бала ризыгы, шуңа күрә мин ирем үзен яхшы хис итсен өчен өйрәндем 1 ел гына элек аны ясарга. Дилә, менә шундый сезнең бер генә сорау биреп булам инде, гафу итегез. Әйе, бир. Әйе, менә шундый бер момент бар. Мин балалар татар телендә минем белән сөйләшеп, манипуляция сыман була. Менә сезнең шундый Кәримнең юкмы? Менә минем кәефемнең начар икәнен белгәч, менә минем әни сизде аны, үзем сизгән юк, әни сизде быел. Син сизәсеңме, синең балаларың кәефең начар булгач, син урышмасаң өчен синең белән татарча яшәләр ди. Һәм син йомшарып китәсең ди. Менә шундый нәрсә сизгән Кызым, Шиттән юк, караш. минекендә әле андый нәрсә юк, бәлки 9 яшьләрендә булыр. Димәк, манипуляция татар. Ну, бу Лилияна, аңлы мин рәвештәме? үзем эшлидем шулай бәләкәй чакта. Бу аңлы рәвештә микән? Аңлы. Белә Кызык, торабыймы? белә торам. Димәк, менә әнинең холкын йомшартыр өчен әзрәк кенә татарча сөйләшсәң, сине димәк эләкмәячәк сиңа. Мин татар телендә беләсем нәрсә сиздем. Татар телендә толашып бик булмый икән. Татар телендә сөйләшкән кешеләр, алар шундый матур, шундый ямьле булалар психологик яктан. Менә рус телендә нишләптер без
гәпләшергә дә мөмкин. Чөнки мин мәсәлән менә кечкенә чагымны хәтерлим, авылдагы теге салган абыйлар, алар татар телендә максимум татар телләрен җырлап баралар иде урамнан, әмма Сүгенәсе сүзләре башка Юк, тел. ишетер- бәлки әйткәннәрдер, миңа ишетелмәгәндер ул. Әмма менә мәсәлән шәһәрдә, урамда талашкан кешеләрне мин бары тик рус телендә талашканын гына ишеттем. Менә нишләп шулай микән? Мин үзем манипуляция ясым балам белән, татар теле белән. Мин анарга, Аглеула, алтынкаем, матуркаем, чибәркәем әйткәч, ул шундый йомшара. Эреп төшә. Да, шулай да. Бик ямьле телебез, Аллага шөкер. Ленар, Әйе. минем тагын бер добавка бар. Әйе. Догалар, там тел һәм дин ул бергә. Вот догалар да ирәнеп шундый вот дингә балаларны китереп, ул да минем өчен милләткә якыная бала. Якын айта. Да, Мин якын айта. килешәм, чөнки минем әбием намаз укый торган кеше иде. Мин дә хәтерим, йокларга ятар алдыннан, йокларга яткач инде, без дугалар өйрәнәйек. Әби бер җөмләне кабатлый, мин аны кабатлыйм, һәм менә шулай кабатлый. Хәзерге вакытта да мин ул дугаларны яттан беләм. Менә шул әбидән калган шундый бер тәрбия чарасы. Әкият сыман. Ләкин әйтәм бит, менә аны кабатлаган саен ул дугаларны автоматик рәвештә әби искә төшеп куя. Мәҗлесләр үткәреп барып, анда туганнар, якыннар белән таныш сөйләшеп, татарча сөйләшеп, ул да бала аны күрә дә. Туйларга йөртүдә үзенә шул. Без быел умарта белән җыелып ураза аенда ифтар үткәрдек. Шундый туршы. Үзенә бер. Без гореф-гадәтләргә күчтек инде, ниһаять. Ни әйтәсе килгән иде. Менә гореф-гадәтләр, алар бик яхшы бонус. Мәсәлән, Сабан туйга бару, шул Корбан гаетенә, я ураза гаетенә кыймаклар пешерү, ул бит инде балда милләтеңә күрә, милләтеңә карата мәхәббәт уята. Тик менә көндәлек сөйләм теле булмаса, бала белән шулай шөгыльләнүче булмаса, алар онтачаклар инде һәм татар телендә сөйләшмәгән баланың рус баласыннан аермасы булыр микән? Менә чөнки аның татарлыгыннан исеме генә кала һәм шул эш-пешмәк пешерә белү генә кала. Һәм менә шундый хәлгә калмас өчен, әлбәттә, без барыбыз да җыелышып, төрле чаралар, нинди булган чаралар турында сөйләшәбез, һәм нинди чаралар кирәклеге турында да фикер алышабыз. Дуслар, исегезгә төшерәм, әйше социаль челтәрләрнең барысында да бар. Беренче чиратта рәхим итегез ВКонтактега. Күптән түгел безнең язылучылар саны 7000-дән артып китте. Бу шулай ук безнең өчен бик зур сөенеч. Менә бер ел эчендә ВКда 7000 язылучы җитмәсә. 7000-нән бездән артыгызмы Ленар? Шулай сез ничә мең соң? 656. Сез кайчан оештыгыз әле? 24 ел элек. Менә әйтче, бер елда алагаш 7000-дән артып китте. Ярый, бик зур рәхмәт. Без инде кулга-кул тотынышып эшлибез, Лилиана. Һәм рәхим итегез YouTube'ка, анда да төрлечә була. Кайбер шотсларны бик яхшы карыйлар, кайбер видеолар бик әз карала. Шулай ук актив рәвештә Телеграмда Эйшин язылучылар һәм теге тыелган челтәрдә дә бар. Ленар тыелганмы? Әлемнә мин Шаян ТВ-дан ишеттем, ярамый грамм. Белмим, мин төрлечә әйтә, тыелган, ярамый грамм, кем ничек. Иң кызгыймы, бөтен кеше нәрсә турында сүз барганын белә, ул турында әйтергә ярый, ләкин шушы сүзен әйтергә ярамый. Бу Гарри Поттердагы Волан-де-Морт шикелле, бөтен кеше белә нәрсә турында. Ләкин сүзен әйтмә, сүзен әйтә калсаң, менә штраф чыгарга мөмкиннәр, әйе. Ярамый грамм. Шуңа күрә минемчә, безнең әйшенең масштабы зурая барган саен, минемчә көндәшләр саны да арта. Кем белә бит, татарны карамый дип уйлыйсың Роскомнадзорда. Икенче бер көндәшең шул Роскомнадзорга барып әйтсә, менә әйтче дә бит теге ярамаган сүзне әйткәннәр. Чөнки мин инде аны үз өстемдә сизәм, барыбер безнең татар даирәсендә хөсетлек бик көчле, бигрәк тә иҗат өлкәсендә. Шуңа күрә безнең эчендә күрмәмешкә салышучылар, безне бар дип белергә теләмәүчеләр бар, ләкин без барбыз, алга таба барабыз да барабыз. Һәм соңгы сорау булыр бу әңгәмәнең, кадерле кудаклар. Менә татар баласы булып калыр өчен Мәскәүдә нәрсә эшләргә һәм нәрсәгә таянырга кирәк дип уйлыйсыз? Әйдәгез, һәркемнән берәр җавап. Миңа калса, үзәктә кирәк бер көчле мәктәп. Ләкин мен татар мәктәбе дип атамас идем.
Ни өчен үзәктә? Чөнки һәрбер әти әниядә, һәрбер гаиләгә дә җиңел булсын өчен. Ләкин мин әйтмим, бу бинада, мәсәлән, бу мәктәптә математика, физика, татарча булырга тиеш дигән сүз түгел. Ләкин татар балалары өчен иң көчле укытучылар, иң көчле мөмкинлекләр, иң заманча шундый формада укый ала алган балалар өчен мәктәп кирәк, татар балалар. Минем өчен шул фикер, шул җитми безгә. Хәзер бит бездәге мәктәп Мәскәүдәге ябылырга тора. Мин чөнки бизнес онлайнда укыдым. Сез күрдегезме статистика буенча татар балалары ничәнче сонда? Беренче сонда татар баласы түгел. Иң беренче үзеңә таяну кирәк. Мин мәсәлән нишләп шул театр түгәрәген оештырдым, чөнки аны беркем дә оештырмады. Мин уйладым, минем белемем булмаса да барыбер мин моны ясыйм, чөнки мин лингвист кеше. Ничек тел өйрәтү тел өйрәтү юлларын яхшы беләм, шуңа күрә мин моны эшләргә тиешмен, әгәр дә бу миңа кирәк икән, әгәр дә мин монда юл күрәм икән. Үзебезне үзгәртергә, аннары балалар карап, күреп, алар да үзгәрәләр, яхшы юлга китәләр. Мин үзем турында әйтим, Аглиула белән авырлы булганда, мин үземә шундый отдушина, татарча ничек була, отдушина эшләдем, блог ясарга тотындым. Ул минем шундый преодоление булды. Минем татар теле шундый сезнең кебек камил түгел, но язып, карап, каядыр мин тырышам. Бәлки Аглиула качандыр аны карап укыр да әйтер, что әни шулай вот язган. Алла бирсә әле горурланачак. Менә ул татар телен саклау дигәндә, әйтченең инде ничә бер ел элек татарча автомобиль ябыштыргычлар чыгара башлады. Ул шулай ук менә сораучылар күп. Ул бит менә кызык, машинага татарча ябыштырылган, мәсәлән, менә машинада бала бар дигән автомобиль ябыштыргычы бар иде, ләкин ул безнең таралып бетте. Карама алай күз тидерерсең дигән шаян формадагылар да бар иде. Инде ул татарча автомобиль ябыштыргычлар бетеп килә. Менә мин сезгә күчтәнәчкә алып килдемме? 3 төрлесен, менә кемнең кайсысын аласы килә? Тәти кыз бар. Үзең шундый, кемнәр менә машина йөртә, әйтәләр бит, хатын кызларны ишкына чагыштыралар, граната тоткан маймыл. Әйдә сезгә, име Тәнзилә? Тапшырырга Тәнзилә. Ирем ярата шундый. Менә бала йоклый, шаулама, бала йоклый, татарчасы. Кем кайсы? Сиңамысы? Тәти кыз син булып каласың, я кызларына бирерсең. Менә дуслар, бу Озонда сатыла. Шулай сылтамасын калдырачакбыз. Керегез, алыгыз, бик әз калып бара. Штрих-коды бармы? Кайда? Ну, Озон өчен. Булачак. Булачак. Менә QR-код хәзер шушында экранда булачак. Шуңа күрә керегез, алыгыз, бик әз, бик мәшәкатьле эш, һәрберсен төрү җибәрү. Шуңа күрә бу проектны ябып куям, Алла бирсә, битеп куйгач. Бик озын гомерле булды. Дуслар, сезгә әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Бик кызык темалар күтәрдек. Минемчә, бу шулай бик күп караулар җыячак. Күпме карау җыячагын Милли ток-шоуның ала бирсә киләсе чыгарылышында без күтәрербез. Инде киләсе тапшыруга егетләрне чакырырга исәп. Чөнки узган юлы да менә гарем белән киләсең дип әйтте мондагы безнең егетебез студия җитәкчесе. Бу юлы да әле Алла бирсә хәзер уйларга кирәк. Егетләрне җыюын җыярбыз, ләкин инде темага сөйләшергә. Чөнки менә хатын кызлар белән менә шушындый тирән темаларга кирип китеп була. Чөнки сез барыгыз да бик төпле, тормышта да, җәмгыятьтә ролегыз бик зур. Менә егетләрне дә Хатын-кыз сайлау темасына. Хатын-кыз сайлау. Бик катлаулы тема. Ленар шун турында сөйләшегез. Кыз сайлау. Чөнки бик шундый Мәскәүдә. Кыен. Алайса, ярый. Менә сездән шулай ук бер идея барлыкка килде. Ярый, сезнең әйтер сүзләрегез биттеме, дуслар? Битте, рәхмәт бик зур. Дуслар, бик зур рәхмәт. Әйе, сезнең комментарийларыгызны көтеп калабыз, дуслар. Кирәкле кешеләр, бу безнең буш кына сөйләшү булып утырмас дип уйлап куям. Кирәкле кешеләр карап, кулакларына киртләп, мыекларына чорнап куяр дигән өметтә калам. Һәм бүгенгә сезнең белән, кадерле тамашачылар, сау булашабыз. Сау булыгыз. Уңышлар, рәхмәт бик зур. Бетмәде. Все, булды. Аллаһ шөкер. Рәхмәт. Мәскәүчә.